Яңаусы авыл җирлегенә Бикмәш авылда кирип, 2 авылда 366 кеше яши. Быел нибары 3 бала туган. Җирлектә эш яшендә кеше күп булмаса да, авылда, районда уздырылган чараларда актив катнашалар. Кышкы спартакиадада команда район буенча 2нче урынны яулаган. Усыкай буйлары халык ансамбле эшләве мәдәният өлкәсендәге уңышларның нигезе булып тора. Җирлектә Нуртинов фермер хуҗалыгы эшли, анда 15 кеше хезмәт куя. Халык тарафыннан бирелгән сорауларның күпчелеге медицина өлкәсенә кагылышлы иде. Есть пенсионеры, которым 75, 80, 85. Не все могут пройти диспансеризацию в Муслимове. Нельзя ли сделать выездную диспансеризацию в населенный пункт? Полноценно всю диспансеризацию провести. Конкретно в деревне Новоусы это просто нереально. К сожалению. Сорауларга хастаханәнең баш табибы Дамир Сөләйманов ачыклык кертергә тырышты, ярдәм итәргә вәгъдә бирде. Җирле халкын Бикмәштә фельдшер булмауда борчый. Менә безнең Бикмәш авылында инде күпчелекне карт кешеләр, пенсионерлар тәшкил итә. Авылда безгә кирәк медицина хезмәткәре инде. Ни булса да олы кешеләр яши. Алар өчен кайгырып әйтәм инде. Шул безнең зур мәсьәлә шул инде. Алай магазиннар килеп тора инде. Мәктәп директоры Надежда Имагулова мәктәп эшчәнлеге белән таныштырды. Җыелышларның халык өчен кирәклеген, эшләрне планлаштыру өчен мөһим икәнен әйтте. Собрание сельского поселения – это такое мероприятие, которое подводит итоги работы всего сельского поселения. И, естественно, такие собрания необходимы и селу, сельскому поселению, потому что здесь же мы не только отчет держим, но еще и какими-то планами делимся. Китапханәче булып хезмәт куючы Альбина Романова авыл җирлеге башлыгы эшчәнлегеннән канәгать булуын җиткерде. Авыл җирлеге эшчәнлегеннән инде әлбәттә мин канәгать. Безнең инде авылыбызда барлык объектларда, социаль объектларда эшләп тора. Авылыбызны кыш көне инде кардан арындырып торалар һәр вакытта да. Утларыбыз янып тора. Мәтрәй авыл җирлеге 5 авылны берләштерә. Салым үтәлеше буенча җирлек районда 7нче урынны били. 8 фермер җирлек үсешенә үз өлешләрен кертәләр. 2 мәктәптә 43 бала белем ала. Салавыз Мухан мәктәбендә быел капиталь ремонт узган. Мәдәният хезмәткәрләре төрле чараларда актив катнашалар. Шуның дәлиле булып, Болгар радиосы белән берлектә уздырылган Каз өмәсе бәйрәме тора. Авылның имам хатибы Мияссәр Әхмәтҗанов газ кертү мәсьәләсендә район башлыгының ярдәм итүен үтенде. Яңа гына эшли башлаган җирлек башлыгы эшчәнлегеннән авыл халкы канәгать. Быел Мәтрәйдә һәм Салавыз Муханда үзара салым акчасын 1000 сумнан, Иске Шакмак һәм Ольгина авылларында 700 сумнан җыярга килешкәннәр. Безнең инде авыл җирлеге башлыклары барысында халыкның күрешен яхшы булсын өчен тырышалар. Һәм шуны әйтәсе килә инде, менә бу авыл җирлеге башлыклары куелган икән, узаграк вакытка эшләсеннәр иде. Халык белән бергәләшеп эшләсеннәр иде. Район башлыгы җирлек башлыклары эшчәнлегенә, авыл кешеләренең тырышлыгына уңай бәя бирде. Хәзер халык авылда да шәһәрдән ким яшәми. Бөтен уңайлыклар булуга карамастан, елдан-ел кеше саны кимүе генә борчый. Яшьләр дә авылда калып, киләчәктә социаль объектлар гөрләп торсын иде. Найла Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.